Sahnedeş Aygül bilen birge Сәхнәдәш тапшыруның иҗат төркеме ул бер гаилә кебек. Һәркем үз эшен белә, һәркем үз эшен намус белән башкара. Иҗатта һәркемнең үз фикере булуы һәм шулай ук инде максаты булуы иң мөһиме. Студиябезнең кунаклары да гаиләле дуэт. Эстрадада беренчеләрдән барлыкка килгән абыйлы, сеңелле дуэт дисәм дә ялгышмамдыр кебек. Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннар студиябез кунаклары. Исәнмесез, хәерле кич. Хәерле кичләр. Хәерле кич, Айгөл. Һәр вакыттагыча тере тавышка җанлы концерт. Шулай ук бүген без инде аралашырбыз. Бик җитди итеп әзерләнеп килдем. Һәм Булат әйтәде, шаяртып та алырбыз инде бераз ди. Ничек була, шулай була. Сез дуслар канәгать булырсыз дип иманым камил ышандырып калдыра алам. Дуэтлар бүгенге көндә бихисап күп. Бихисап күп. Әмма менә абыйлы, сеңелле сез генә дисәм, ялгышмам микән? Юк, Ялгышмыйсың. Ялгышмыйсың дип әйтергә кирәк. Бердән-берләрсез бит. Без бердән-бер әлеге вакытта менә татар эстрадасында бердән-бер абыйлы сеңелле дуэт һәм без аның белән бик горурланабыз да дип әйтергә кирәк, шулай бит. Әйеңде. Сезнең дуэт кайсы елда менә чынлап дуэт буларак формалаштыры? Зур сәхнәгә кайсы елда сез инде чыга башладыгыз? Без монда Казанга килгәннән бирле мин инде хәтерлим Дилә белән җырлый башлаган идек. 1-2 елдан Беренче популярлыкка иреште Булат үзе. 2001 елда булды бу хәл. Аннан 1-2 елдан соң Дилә. Әйе. Анда инде ул әле миннән дә студент кыз иде әле ул вакытта. Ул мине үз концертларына алып йөридер. Әмма ләкин мин анда әле популяр җырчы түгел идем. Студент какша эшләргә кирәк бит. Син ярдәм иттең инде. Ну, үзе инде тырышып. Мин укып бетерергә булдым. Эшен түләргә кирәк. Ингелек укып бетерергә булдым. Аннары инде үземнең җырларымны туплап, халыкка 1-2 елдан соң мин танылдым. Инде иҗатта гына түгел, тормыштагы мөнәсәбәтләрегезне дә күзәтеп барам. Сезнең Булат яклаучы, саклаучы, Әдилә шунда иркә, кичкенә генә кыз. Һәм шул ук вакытта таләпчән хатын-кыз да дип әйтер идем мин. Шулаймы? Мин шулай булып күренеп тормыйм. Бу минем тоемланышым. Чынбарлыктан ничек? Иркәме? Мин үземне бик иркә дип әйтмәс идем инде. Ну, иркәләргә һәрбер хатын-кыз ярата инде, ул нишләп яратмасын. Аңа әгәр ир кеше мөмкинлек булса. Шулай да инде әйтергә кирәк, менә минем абый булгач, кичкенәдән минем яклаучы бар иде. Һәр вакытта да инде урамда яисә тормышта, һәр вакытта да минем абый терәк булып торды. Шуның өчен миңа инде иркәләнергә бераз мөмкинчелек бар. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Минем дә иркәләүчем бар. Или теге иркәли торган кешем бар группада, менә ул Дилә булып чыга инде. Группада. Мин аны гастрольләрдә күлмәкләрен юам, кайвакта массаж эшлим. Ашатам, ишертәм. Туганнар мөнәсәбәтләре, шулай да менә сез бит инде аңлашыла туганлык мөнәсәбәтләре. Менә әйткәнебезчә, гастрольләргә чыгып киткәндә барыбер төркем булгач, монда һәркем үз сүзен әйтергә тиеш. Монда һәркем ниндидер нәрсәдер өчен җавап бирергә тиеш, җаваплылык булырга тиеш. Кемдер нәрсә өчендер җаваплы икәнлеге билгеләнгәнме, аерылган, бүленгәнме барысы да. Ну, андый теге менә шулай бүленеп куймаган инде ул. Ул үзебезнең төп максатларыбыз бар инде безнең. Җаваплылыкны барбер әзрәк теге ир кеше инде үз өстенә күбрәк алырга тиеш. Чөнки инде монда техника безопасности буенча да. Менә күрәсезме ул минем нинди? Ул бик шаян. Ул бик шаян. Аның янында бер генә дә күңелсездер дип уйламыйм. Булай безнең кыланганнарны инде әзрәк кисәтеп торучы ул Дилә булып чыга инде. Әзрәк кирәк вакытта мин бик каты да була алам. Була. Шулай бит абыйм. Була аласың. Миннән куркау хәтта. Сөйләшүдән гайре Ирак китеп булмас дип уйламыйм, рәхәтләнеп җырлыйк әле бүген. Рәхәтләндереп җырлыйбыз. Рәхәтләнеп җырлыйбыз. Студиябезнең кунаклары Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннар. Һәм инде без җырлап үтәсе килә үзебезнең соңгы вакытта иң яраткан дуэтларның берсе, шулай бит. Ош син. Җырым. Син дә җырым минем йөрәк
изге жылым, ах хисләрем синдә назларым. Яктылыгы зифа каеннарның, сафлыклары моңлы язларның. Ош сине жарым, ош син яракларга, канатларың бердә талмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда өзелеп калмасын. Ош сине жарым, ош син яракларга, канатларың бердә талмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда өзелеп калмасын. Шын күңелдән җырлыйм җыраларымны, тибрәтсен дип күңел кылларым. Өмметләре сүнгән юлчыларның, яктырсын дип карар юлларын. Ош сине жарым, ош син яракларга, канатларың бердә талмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда өзелеп калмасын. Ош сине жарым, ош син яракларга, канатларың бердә талмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда өзелеп калмасын. Йөрәгемдә яңган ушак кебек, мәңге сүнмәс җырым җыргына. Ялгыз итмә, зарлы итмә мине, айырма син мине халкымнан. Ош сине жарым, ош син яракларга, канатларың бердә талмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда өзелеп калмасын. Ош сине жарым, ош син яракларга, канатларың бердә талмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда өзелеп калмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда өзелеп калмасын. Ярты юлда өзелеп калмасын. Ярты юлда өзелеп калмасын. Рәхмәт, бик зур. Студиябезнең кунаклары Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннар. Ни өчендер сине менә Булат Нигъмәтуллин диюгә Тырналар җырын белән искә алалар. Тырналар җыры. Юк, Булат, җырлар өчен түгел, мин булай әйтәм. Синең ул визит карточкаң дип әйтик. Тырналар. Ну, беренче чыккан җырыбыз, Иң беренче. Алар икәү булды. Берсе Тырналар, берсе Якын дустың бар онытма дигән ике җыр килеп чыкты инде минем репертуарда. Аны Тырналар белән менә истә калдырдылар. Гел кайсы Булат дигәч, теге Тырна Булат диләр инде. Шуннан да шулай дип әйтәләрме? Ну, Тырналарны җырлаган Булат диләр. Үзең бу җырдан арымадыңмы син? Еллар уза бит инде, һаман шул берүк җырны сорыйлар. Нигә һаман шул берүк җырны сорыйсыз? Минем бит яңа җырларым да бар дигән, менә шундай җырчылар бар. Ә син ничек? Без аны кай вакытта инде төшереп калдырабыз инде. Теге һаман җырлап та булмый, һаман бер җырны. Но тагын менә бераздан соң яңадан шуны кабатламыйчы булмый. Чөнки барыбер үз матурлыгы үзе сагындыра икән җырлар дип әйтим. Бераз җырламасаң, аннан соң үзең сагына башлыйсың, әйме? Теге элекке җырлама җырларны яңадан икенче күзлектән карап микән инде ул икенче төрле итеп хис итәсең. Менә шул ук сүзләрне, шул ук көендә менә еллар узгач микән инде ул. Белмим, ничектер икенче күзлек аша карый башлыйсың җыргадыр инде. Аннан соң икенче сулышта үрелә торгандыр ул, әйме? Сулышта үрәбез. Бераз инде аранжировкасын үзгәртеп, мәсәлән, инде ниндидер булса, шундый төсләр, башка төсләр өстәп, без аны җырлап торабыз менә шулай. Дилә, синең визит карточкаң Дилә. Ком сәгате? Минем визит карточка ком сәгатедер дип уйлыйм. Бигрәк тә менә чит төбәкләрдә күбрәк инде ком сәгатен беләләр. Үземә якын, әлбәттә, инде хатын-кыз бәхете.
Чөнки хатын-кыз бәхетен җырлаганнан соң мин ничектер инде тамашачыларга ниндидер икенче яктан ачылдым дип әйтсәң була. Ул шундый менә минем үземнең халәтемә туры килә. Мин бит Син бит хатын-кыз. Булат. Әйтәм бит моның белән һәрвакытта да гастрольләрдә менә мондагы Бит чокырлары мышцалар аурамы. ара башлый. Булат, син җитди була беләсеңме? Була беләм инде, кирәк вакытта, әлбәттә. Урыны белән. Кирәк вакытта җиткәч Кирәк вакытта җиткәч әйтермен дә, Булат хәзер җитди яме дип. Мин бер җитди сорау биргәннән соң, ярыймы, Булат? Яхшы. Әлбәттә, инде кич булгач рәхәт булсын, шаярып утырыйк, дуслар. Бик күп җырчыларның бүгенге көндә йөзе юк. Бу минем авыздан гына чыккан сүз түгел, бу беренче тапкыр гына әйтелгән фикер түгел. Авызын ачырга иремән, һәркем шул сүзне әйтә. Бәлки башкалардан бик нык аерылып торырга харизмасы җитми торгандыр. Менә хәзер әйтәләр, хатын-кызлары татар эстрадасында хатын-кызлар барысы да бер төрле киенә башлады, йөзләре бер төрле була башлады. Ир-атларның исә киеменә әйтмиләр, әмма җырларны башкару осталыгына килгәндә әйтәләр. Әмма сезнең үзенчәлекләрегез, сезнең үзенчәлекне билгеләүче нечкәлекләрне әйдәгез әле, барыйк әле, әйтегез әле. Менә нәрсә дип саныйсыз? Сез нәрсә белән аерылып торасыз татар эстрадасында? Менә башка җырчылардан. Сез аны әйттегез инде студияга кергәч тә. Абыйлы сеңгелле булу белән иң беренчелегендә. Шулай бит. Безне теге һәр вакытта бер-беребездән башка күз алдына китермиләр. Килгәбез дә бер аерым гына. Дилә кайда диләр инде? Миңа да нәкъ шул сорауны бирәләр. Мин бер җиргә барам икән, чөнки гел сорыйлар инде, Булат кайда дип. Сез гел йөрисезме? Юк, чөнки бит инде Агылы безнең белән тагылы кебек. Тагылып бер-беребезгә шулай. мин дөресен әйткәндә шулай гына йөрер идем, әлбәттә. Уңайлы. Уңайлы. Абый белән уңайлырак. Ул инде аның турында инде әйтәсе дә юк. Әмма ләкин инде безнең үзебезнең җырлар да бар бит инде. Булатның үзенең җырлары бар. Шуның өчен минем үземнең яраткан тамашачы бар. Булатның үзенең яраткан тамашачы бар. Мәсәлән, юбилейларда, туйларда, кай вакытта айрым-айрым да чыгыш ясыйбыз. Заказчикларның акчалары җитмәгән вакытта. Дилә барамы? Әллә Булат Мин барамы? барам, яисә Дилә бара. Монысы яхшы җавап булды. Шуңа инде мин әлбәттә һәр вакытта да абый белән генә йөрер идем. Булат, син нәрсә дип әйтерсең тагын? Мин дә шулай ук. Мин дә шулай. Әбне башкару үзенчәлегенә килгәндә. Аерылып торасызмы? Монда бит инде Мин дә үзем турында сөйли утыра алмыйм инде. Теге мин башка. Әйдәгез менә мин Булат турында Әйдә. сөйлим. Әйдә. Булат минем турында сөйли. Әйдә. Әйдә шулай. Әйт. Менә Дилә, Булат, синең күзлектән Дилә башка хатын-кыз җырчылардан нәрсәсе белән аерылып тора? Нәрсәсе белән өстен яисә үзенчәлеге аның? Сәхнәдә тотышы, шулай бит инде. Һәм үзенчәлекле тавышы. Аны беркем белән дә бутап булмый. Диләне тыңлыйсың радиодан, менә Дилә җырлый дип әйтәсең. Шулай бит инде. Аннан соң костюмнарга килгәндә инде шулай ук менә аны сайлый белү. Шулай бит. Һәм гомумән менә гармония дигән бер бар бит инде. Менә шуны тудыра белү хатын-кыз җырчы буларак. Менә аның килеп чыга. Аерым бер стиль үзенеке. Ну, мондай сыгылып Бик җырлаулары. нәзәкәтле. Әйе, аның хәрәкәтләре һәм ул бик нәзәкәтле. Булат, син бик матур бисең, бик матур хәрәкәтләнәсең дә икән әле. Сез бер туганнар кебек күренәсез. Мин карап торам. Дилә, син ни диярсең? Беренчедән, мин инде аны һәр вакытта да әйтәм. Миңа сорыйлар икән, син татар эстрадасында иң яраткан җырчы кем дип. Мин әлбәттә әйтәм, Булат Нигъмәтуллин дип. Һич шикләнүсез. Бу инде минем абый булуга карамастан, менә мин гомумән җырчы булмасам, мин Булатны белмәсәм дә, мин барыбер әйтер идем, миңа ошый Булат Нигъмәтуллин дип. Чөнки аның менә шундый тавышы, мин гомумән яратам ир кеше, чын ир-ат тавышлы, менә шундый Көр тавышлы, шундый гәүдәле ир кешеләрне яратам. Менә Булат та нәкъ шундый. Аның тавышы, аның тембры, шулай ук үзенчәлекле, бер кешегә дә ошамаган. Менә радиода да ишетсәң, әлбәттә инде Булатны танып алып була. Әле мин танырлык дәрәҗәдә. Ул аның менә аны башка җырчылардан аерып тора торган менә шундый үзенчәлекләре дип әйтер идем. Бирәк тә инде һәм инде әлбәттә тамашачылар
минем белән килешер, ул бик чибәр ир кеше. Ой, рәхмәт сезгә. Кит, мин белмәгән идем мондай сүзләр әйтерсең дип. Нинди буласың ул тере тавыш диләр. Ул беләсезме ничек? Фонограммага түгел була. Менә әйдәгез, хәзер кайсыгызга сүз бирәм мин? Диләгә бирекме сезгә? Юк, беләсезме? Менә безнең инде концертларда һәр вакытта да без баянга 1-2 җыр җырлыйбыз. Аны яхшырак башкарап булат, әйтергә кирәк. Шуның өчен әйдәгез әле аңа менә хәзер сүз бирик. Син баянга җырлыйсыңмы хәзер? Баянчы бар. Баянчы бар безнең. Шуның өчен мин тәкъдим итәм хәзер баянга бер татар халык җыры җырларга. Әйдәле. Әйдәле. Рәхмәт. Без рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Баянда безнең дустыбыз, коллегабыз, күптәнге таныш Рөстәм Шакиров хәзер уйный. Так, Рөстәм. Татар халкында менә Дүшәмбе дигән җыр юк, ишеткәнем юк. Шуңа күрә җомганы җырлыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Булат Нигъмәтуллин җырлыган җыры белән. Talı birisi, talı birisi, talı birisi tallarda. Talı birisi, talı birisi, talı birisi tallarda. Sandığa aşım eytip sayra, siygen yarım koylarda. Sandığa aşım eytip sayra, siygen yarım koylarda. Hey! Sandığı ışasınma kipti indi küllerin. Sandığı ışasınma kipti indi küllerin. Senin yanına barıp kayta her günlü kümellerim. Senin yanına barıp kayta her günlü kümellerim. Akırın isken jilisilkide ağidil kamışların. Akırın isken jilisilkide ağidil kamışların. Kim ayrılmış ular bilmi ayrılı sağışların. Kim ayrılmış ular bilmi ayrılı sağışların. Anlık işte talyanı garmını kimler oynatır indi. Anlık işte talyanı garmını kimler oynatır indi. Sin bulma aşkın elimde kimler yuvatar indi. Sin bulma aşkın elimde kimler yuvatar indi. Garmonunu tartıp oyna urlarga mingende de. Garmonunu tartıp oyna uylarga mingende de. Intasım yok ulgende de gurlarga kirgende de. Intasım yok ulgende de gurlarga kirgende de. Gurlarga kirgende de. Булат Нигъмәтуллин, Дилә Нигъмәтуллина. Ой, рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Дилә, сиңа да сүз бирик әле. Менә монда бер тыңлаучыбызның шундый шелтәсе бар. Хәерле кичләр, Дилә фонограмма белән җырлый икән концертта. Тере тавыш белән авыр җырлый. Булат булдыра, афәрин, уңышлар сезгә дигәннәр. Әйдә киресен исбатлыйк әле. Дилә дә тере тавышка җырлый. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, һич шикләнмичә тыңлый аласыз. Мин тере тавышка да җырлыйм. Нишләп алай дип әйтәләр икән ул? Тыңлыйбыз Дилә башкаруындагы җырны алайса. Менә минем инде әйтеп үттек бит инде. Иң беренче җырларның берсе ул хатын-кыз бәхете. Һәм шушы җырны мин хәзер рәхәтләндереп җырлап үтәсе килә. Рәхмәт. Күпме кеше гашыйк кебек, тирә-якка күз салсам, ялгызында калуың бар.
алтын көмеш кирәк миде хәтедә насыйп итмине Ходаем хатын кыз бәхетенә назлы сүзгә мохтаҗ күңел ялгызлыктан чыныкмый эштә алган дәрәҗәләр салкын төндә җылытмай Карлап карасаң дөнья киң Җымахтай торган җирең Әни дип торса балалар Хатын дип торса ирек Кирәк түгел алтын көмеш Кирәк миде хәтедә Насыйп итмине Ходаем хатын кыз бәхетенә Назлы сүзгә мохтаҗ күңел ялгызлыктан чыныкмый Эштә алган дәрәҗәләр салкын төндә җылытмай Үйгә кайту кызык түгел Көтәргешең булмагач Матур булу нигә кирәк Ирең мактап тормагач Кирәк түгел алтын көмеш Кирәк миде хәтедә Насыйп итмине Ходаем хатын кыз бәхетенә Назлы сүзгә мохтаҗ күңел ялгызлыктан чыныкмый Эштә алган дәрәҗәләр салкын төндә җылытмай Кирәк түгел алтын көмеш Кирәк миде хәтедә Насыйп итмине Ходаем хатын кыз бәхетенә Назлы сүзгә мохтаҗ күңел ялгызлыктан чыныкмый Эштә алган дәрәҗәләр салкын төндә җылытмай Назлы сүзгә мохтаҗ күңел ялгызлыктан чыныкмый Эштә алган дәрәҗәләр салкын төндә җылытмай Бик зур рәхмәт. Менә һаман шулай дип әйтәм, биле, мин әйтәм, җырлама шулай матур чиста итеп. Мин әйтәм, кеше фонограммага җырлый дип уйлый дип әйтәм. Әзрәк кенә ялгышса була бит инде. Илшаннан да шулай. Менә мин инде Юк, беренче тапшыругын эшләмим, ә менә ни өчендер шулай киләләр. Чын-чынлап җырлый алганнарны сез фонограммага җырлый, ышанасы килми Менә кешеләр. беләсезме? Дөрес җырлаучылар. Дөресен әйткәндә, бүген инде әлбәттә бераз тамак авыртып тора. Мин аны килгәч тә әйттем әле. Кирәк минде акланма диде. Тиште алдырткан идем, шишкән иде. Айгөл, әмма ләкин кара, менә безнең шундый ситуация булды. Берничә ел элек инде ул без 4 көн рәттән филармониядә концерт куйдык. Әйе. Безнең сольный концертлар инде. Анда инде белмим, әллә инде тавыш яхшы киләнгәнме? Белмим нәрсә сәбәбе булгандыр. Филармониядә гел яхшы тавыш. Әллә инде анда бәлкем нәкъ менә чынлап та шуны яхшы итеп җырлаганбыздыр. Без 4 көн рәттән 100% тере тавышка җырлап чыктык. Бөтен кеше әйтте, имештер сез хәтерлисезме, Булат? Хәтерлим. Әйткән кешеләр булды. Хәтта җырчылар да, мин дә әлбәттә Җырчылар да ышанмаганмы? Юк, хәтта җырчылар да, бер-ике җырчы утырды, без аларны чакырдык. Концерттан соң әйтеп киттеләр, "Эй, булар фонограмманы җырлыйлар икән" дип. Бүтән чакырмый алар. Үпкәлисезме андый Юк вакытта? инде, ничек үпкәлим? Юк, конечно, үпкәләгән. Бер кайчан да үпкәләгән Тукта, юк. син үзең өчен генә дилә үпкәле. Бу бит инде киресенчә, бу безнең өчен комплимент. Айгөл. Без аны беләбез бит, тере җырлаганны. Шуңа күрә монда инде бер инде үкенүләр, анда теге угрызение совестилар юк. Аннары тамашачы безнең сольный концертлардагы булган тамашачы безне хәзер ишеткән тамашачы, алар беләләр. Без бүтән үзебезнең концертларда да тере тавышта җырлыйбыз, тере тавышка. Һәм иң мөһиме менә безгә шул. Һәм бүтәннәргә дә шуны рекомендовать итәбез җырчыларга дип. Киңәш итәбез. Киңәш итәбез инде. Менә хәзер әйдәгез җитди теманы кузгатабыз.
Булат. Яме? Булат көлмисең хәзер, ярмы? Соңгы вакытта менә җыр темасына кереп киттек, тере тавышка җырлау, үз тавышыгызга җырлау. Соңгы вакытта җыр кәсепкә әйләнде. Һәм кәсеп никадәр күбәйсә, сыйфат шул кадәр төшә. Сүзләре татарча булса да, көйләре татарча булмавы күзгә ташлана башлый. Аннан соң җыр текстлары, менә шул җырлый белү, җырлый белмәүләре һәм җырга нәкъ менә шул икенче коралга кәсеп һәм укчашлау коралына караган шикелле генә карый башлады соңгы вакытта җырчылар. Менә сезнең дә фикерне беләсе килә. Сез бу хакта нәрсә дип әйтәсез? Ни өчен кәсепкә әйләнә башлады менә шушы сәнгать? Менә Ничек уйлыйсыз? Беләсезме, без инде үзебезнең безнең бит татар эстрадасы гомумән ул бик үзенчәлекле. Менә мәсәлән, безнең бар татар халык җырлары, Әйе. бар инде эстрада җырлары шулай бит. Алар барыбер бераз аерылырга тиеш инде. Әйе. Мәсәлән, инде урыс эстрадасында Надежда Кадышевалар, алар бит инде үзләренең җырлары бар. Алар урыс халык җырлары җырлыйлар. Яисә стильләшкән, шундый урыс халык җырларны стильләшкән җырлар җырлыйлар. Бар эстрада җырчылары урыс эстрадасында безнең бераз үзенчәлекле эстрада. Безнең инде андый аерма нык юк дип әйтергә кирәк. Безнең барыбер татар халык эстрада җырчылары да үзләренең концертларына 1, 2, 3 татар халык җыры кертәләр. Яисә аны стильләштерәләр эстрада җырына. Безнең бар нәрсә буталган дип Алайса әйтәм безнең халыкчан, халык җырларын гына башкаручылар юк дип әйтергә телисез. Әйе, мәсәлән, бездә бездә аклап әйтәсең килә. андый җырчылар юк. Мәсәлән, бары тик Теге халык җан, яисә халык җырлары гына җырлый торган, андый безнең җырчылар юк бит инде. Булат бар ди. Бар, юк, фольклор ансамбльләре гына бар андый Юк, мен безнең. җырчылар турында әйтәм. Шулай бит. Халыкчанлык булган күбрәк үстенлек иткән Әйе. җырлар бар инде, Бар. нишә булмасын. Өстенлек иткән генә җырчылар бит алар. Ләкин 100% халык җырларының гына төзелгән. Андый җырчылар юк безнең. Андый җырлар юк. Менә милли киемнәрдә генә. Юк, Бары тик аңлашыла. милли киемнәрдә генә. Бары тик Мин халыкчан монда җыр. халык җырлары турында гына сүз әйтергә теләвем түгел. Кәсепкә Юк, әйләнүе ул аны турында әйтә, әйтүем иде. Шарманкага әйләнә башлады. Аңладым. Әйе. Әйе. Дип әйтеп. Шуның өчен мин нәрсә дип әйтәм? Безнең кайбер күп җырлар син сүзләреңне дәвам иттереп әйтәсе килә, бөтенләй татар җырларыннан аермалы булып торалар. Алар ошамаган татар җырларына. Шулай бит? Менә андый җырлар да барлыкка килә башлады безнең эстрадада. Һәм аны ул җырчыларның шулай ук үзенең тамашачылары бар. Барлыкка Сүз килде. дә юк. Менә беләсезме, колак тыңлый торгач, ул ияләшә башлый. Инде нормага әйләнә башлый. Формат дип, не формат дип әйтүдә бәлки урынсыз булыр. Хәзер бит инде хәтта әбиләр дә менә шул җырларны сорап, мәсәлән, безгә шалтыраталар, хатлар язалар. Әмма шул кешеләрнең концертларына баралар. Тукый торгач нормага әйләнә башлый дип әйтергә телимме соң инде? Менә Әйтергә телимме, әйтергә телим мин. Әйе. Бәлки монда радио, телевидение Дөнья үзгәрә. Аның Дөнья да үзгәрә. тыңлаучысы барлыкка килгән. Ул җырчының менә шундый форматта допустим җырлаучының, Әйе. әйеме? Теге, менә татарча түгел, менә үзенчәлекле инде әйтик. Бөтенләй татар җырына кагылмый. Яу күңелләре яулап алган инде. Әзрәк якын килә инде ул. Бар. Әмма ләкин татарча сүзләр белән, татарча текст белән. Шулай бит? Татарча текст белән. Шуны әйтәсең килде бит инде син. Нәкъ та шулай. Ну, Менә әйтим Шундый әле. тамашачылар үсеп килде. Киләчәк буынга нәрсә калдырабыз соң Ну, без? шуңа күрә Без бит инде менә без Айгөл беләсезме, без Салават абыйны, Зәйнәп апаларны, Зөфәр абыйларны тыңлап үскән җырчылар. Киләчәк буын кемне тыңлап үсә? Менә хәзерге заманда. Безне тыңларлар бер шулма. Без әле Алла бирсә бер 20 ел җырлыйбыз, шулай бит әле. Алла үтсә исән булса. Кимендә. Әйдәгез Кимендә. салайса. Менә без татарча җырлап, татар телен саклап, татарча стильләшкән җырларны җырларбыз, ярыймы? Әйдә хәзер. Шундый җырчылар да бар бит инде, барбыр. Менә именно татар җырларын саклаучылар, татар җырларын җиткерүчеләр, менә андыйлар үстәлеп торсын, күбәеп торсын. Һәм ара-тирәдә инде Шуларның берсе Булат Нигъмәтуллин. Әйдә, Булат, Әйдә Булат, җырлар әле бер җырны. Нәрсәгә Күп булат? сөйлисең. Әйдә. Fazla gümürler ağa su kebek Ütte yaşlığım
Жилкеннер жигип сыңлап булса да файдасы иде өткенне булмай кайтарып инде екіре yıllarım Bırılıp kararım Küzün yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Yüküre yıllarım Bırılıp kararım Küzün yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Ötken minbirde, ötken gümürge Dörülüsün turuk kildi gürürge Sağış kaplasa, vay sügemene Şatlık yılmayıp, açtı küngene Yüküre yıllarım, Kırılıp parladım Küzün yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Yüküre yıllarım, Kırılıp parladım Küzün yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Rahmet Xudayga, rahmet dünyaga Tiygen yarıma, tuğanlarıma Yaşlısı kile, uslar bulganda Yaşlık dermanı, yanıp durganda Yüküre yıllarım, Bırılıp karlarım Küzün yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Yüküre yıllarım, Kırılıp parlarım Küzün yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Küzün yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Yazda kaman uylarım Рәхмәт, бик зур. Хей, булды бу. Рәхәт булды бу. Белмим, тыңлаучыларга ничектер, миңа бик рәхәт. Без бит җырлар турында сөйләштек һәм бу очракта әйтер идем, менә сорыйсым килә сездән. Татарның чын йөзен билгели торган заманча музыканы, заманча җырларны сез ничек күз алдына китерәсез? Нинди булырга тиеш ул? Мин инде уйлыйм, менә без аның турында инде сөйләштек бит инде, әйме? Җырлар нинди булырга тиеш гомумән? Әлбәттә инде заманга карап безнең эстрадада үзгәрергә тиеш. Әмма ләкин менә безнең инде татар җырларының пентатоника дигән безнең нот төзелеше бар. Гамма пентатоника дип әйтәләр инде аны. Менә шул пентатоника бераз югалмыйча безнең татар халкына хас булган көйләре югалмаса көйләрдә. Бу бик әйбәт инде. Менә хәзер Аллага шөкер аранжировкаларның сыйфаты үзгәрә. Бик күп җырчыларның без дә инде заманнан артка калмаска тырышабыз, аларның сыйфатын үзгәртергә тырышабыз, яхшыртырга тырышабыз. Менә аларны яхшыртып, көйләрне калдырып, татар халкына безнең менә буынга, киләчәк буынга калдырсак, бу инде миңа калса яхшы булыр иде.
Әйтәгез, менә хәзер тагын бер сорау. Монысы да җитди сорау булыр киләчәк буын турында. Мен Казан ханлыгы яулап алынгач, тарихыбыз белән бергә җырларыбызны да юк иткәннәр, халкыбыз күңелендә сакланып калганнары да бүгенге көнгә кадәр күпмеседер килеп җиткән, күпмеседер килеп җитә алмаган. Авылдан авылга, өйдән өйгә йөреп, аны бөртекләп җыйганнар, аны әле бүгенге көндә дә әле җыялар. Ноталарга төшереп, китапларга яздырып калдырганнар, әйме? Ә менә бүгенге көндә безнең кулда ни бар? Нотага төшерелгән заманча җыр китабы бармы бүгенге көндә безнең кулларда? Дәреслек булырдай әсбап бармы? Айгөл, менә күптән түгел генә шуның турында уйлап утырдым. Менә мине бик күңелемне авыртыра бу әйбер. Беләсезме, ул ничә еллар элек язылган, аңлашыла, китаплары бар, җыр китаплары. Классика кебек. Мин җыр китабын алам икән, әйме? Анда бүгенге заман җырлары юк. Юк инде, алар. Юк. Менә без күптән түгел безнең мәҗлес булды. Әйе. Мин кулга алдым китап, җыр китаплары. Анда әлбәттә инде бик күп безнең танылган авторларның җырлары бар. Зөфәр Абыйхаретдиновның җырлары да бар. Мин дә уйлыйм, менә бер 10 елдан соң безнең җыр китабы чыгарсалар, кемнең җырлары булыр икән? Элвин Грей. Һәм аларның ноталары булыр микән? Ноталар әлбәттә инде була. Ноталар белән бергә дип әйтә. Әлбәттә инде ноталары була. Аны ноталар белән чыгарсам, ноталары белән була әлбәттә. О, бөтен любой җырны нотага яздырып булыр. Мин булай дип Нәрсә уйлыйм. күлдерде сине? Мин булай дип уйлыйм. Күләсез Монда тагын. аны әлбәттә инде теге китап нәшриятлары хөкүмәт бәлки бастырып чыгармаса, в общем, үзен акчасын җыя да чыгара инде бастырып. Китап итеп. Һәр җырчымы? Һәрбер җырчы чыгара инде. Композиторлар барыбер чыгара бит инде. Айгөл, композиторлар үзләренең җырларын барыбер чыгара. Шуның өчен барыбер ул бастырылачак, ул китаплар булачактыр дип уйлыйм. Бүгенге көндә мин әйтер идем, әйтик, композиторлар, композитор дип әйтмим инде, ки авторлары дип әйтик инде, әйме? Ки авторлары, кайсысы чыгарга сәләтле дип уйлыйсыз? Кайсысы чыгарыр икән? Кайсысы җөрьәт итер икән сезнеңчә? Оскар Усманов. Оскар, әйе. Ул мин инде Ишексез Оскар, профессиональ композиторларны әйтәм. Марат Мухин. Марат Мухин, Зөфәр Абыйхаретдинов тагын чираттагы үзенең җыр китабын чыгарыр, Фирзар абый. Алар менә Соңары бармыйлармы соң инде алар? Юк, нишләп соң? Яшь композиторларны әйтәсез. Яшьләрен әйтәм, әйе. Яшьләрдән менә миңа бик тә ошый Риваль Хисматуллин. Соңгы арада аның ул профессиональ композитор, консерваторияны битергән һәм ул менә шундый матур итеп җырларын да төгәл һәм эшләнгән итеп, профессиональ итеп җибәрә җырчыларга. Ну, шәйнәп биреп инде дип әйтик. Үзе аранжировкасын эшләп, ну, демо вариантлар. Үзе җырлап, менә дигән тавышлы да әле үзе. Әйтәм, син нишләп җырчы булмадың дигәч, миңа кирәк, мин гына диде. Мин җырлар язам күбрәк. Аннары бит әле беләсезме? Җырлар алар барыбер берничә еллардан соң гына сыналгач кына менә алар аңлап аласың, алар никадәр популяр һәм никадәр яхшы икән, шулай бит. Менә белмим инде. Композиторлар барыбер менә шушы хәзер бихисап миллионлаган җырлар арасында барыбер берникадәр җырлар истә калачак һәм халык күңеленә кереп калачак дип уйлыйм, Айгөл. Барыбер. Амин, шулай булсын, мин бу урында бар дип амин гына дип әйтәм. Җырлары күп, Хамит Маткаримовның да җырлары бик яхшы. Бик яхшы композиторлар бар. Менә әлеге минутларда әгәр дә безне ишетәләр икән, һичшиксез моңа берәрсе алынсын иде. Чөнки киләчәк буынга тапшырып калдырырдай, әйе, ниндидер черновикларда, кагаз битләрендә бәлки бардыр, әмма китап булып, кайдыр әсбап буларак, әйме? Юк. Инде музыкаль тәнәфес килеп җиткәндер дип уйлыйм, сез җырларга әзерме? Кайсыгызга сүз бирим? Без инде җырларга әзер. Мин җырлыйбызмы? Инде менә мәкшәшәге дип әйткәннәр иде, әмма ләкин инде менә минем тагын бер яхшы бер җырым бар. Ул Миләшләрем дип атала. Зөфәр Абыйхаретдиновның җырын без аны бераз үзгәрттек, аңа яңа сулыш кертеп җибәрдек. Әмма ләкин аңа карап инде ул үзенең матурлыгын бер дә үзгәртмәде дип уйлыйм. Шушы җырны рәхәтләндереп җырлап үтәсе килә. И каршындагы миләшләр аңлагандай теләкне, чакыралар бу шатырга савыш тулы йөрәкне. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге савышлардан түгел күз яшьләрем. Миләшләрем, миләшләрем,
siz benim sırdaşlarım. Yürekteki savaşlardan tügele göz yaşlarım. Ağır bulgan minutlarda kilem sırap kingeşler. Eyti güçlü savaşlarımın işiki basım mileşler. Mileşlerim, mileşlerim, siz benim sırdaşlarım. Yürekteki savaşlardan tügele göz yaşlarım. Mileşlerim, mileşlerim, siz benim sırdaşlarım. Yürekteki savaşlardan tügele göz yaşlarım. Mileşlerim tibreler, akırın isken jillerde. Sağışlarım beter bağrım, koysam tuğan jirlerge. Mileşlerim, mileşlerim, siz benim sırdaşlarım. Yürekteki sağışlardan tügele göz yaşlarım. Mileşlerim, mileşlerim, siz benim sırdaşlarım. Yürekteki savaşlardan tügele göz yaşlarım. Mileşlerim, mileşlerim, siz benim sırdaşlarım. Yürekteki savaşlardan tügele göz yaşlarım. Mileşlerim, mileşlerim, siz benim sırdaşlarım. Yürekteki savaşlardan tügele göz yaşlarım. Yürekteki savaşlardan tügele göz yaşlarım. Tügele göz yaşlarım. Mileşlerim, tuğanı yok mileşleri bitur. Hop, hop. Рәхмәт бик зур Дилә. Инде Булатка да сүз бирик. Булатта тагын бер җырым белән куандырсаң, безне бик рәхәтләнеп тыңлар идек. Так, Bu benim en yaratkан jır. Güzeliye icat etken jır dostlar. Zalife Şeymuhammed ve sizlerine. Mehabbet devaları. Hey. Yoluklarım jitmedi, güçler topmadım niye? Mindik yaratam sinde, gitmedi beytirge. Sin benim gözlerim karaları, sin benim yüreğim yaraları. Sin benim ayrılığı araları. Mehabbet davalları. Sin benim gözlerim karaları. Sin benim yüreğim yaraları. Sin benim ayrılığı araları. Mehabbet davalları. Yanma yüreğim sağınma, uğur gelir tüzerge. Şu kadar yaratmaş girek, sabır tebelerge. Hey sin benim gözlerim araları. Sin benim yüreğim yaraları. Sin benim ayrılığı araları. Davalları. Sin benim gözlerim araları. Sin benim yüreğim yaraları. Sin benim ayrılığı araları. Mehabbet davalları. Hey. Oh. Mehabbetin
şunday köşle suların var utlarım Sarinde kişiktirme kavuşu minutlarım Sin benim gözlerim karaları Sin benim yüreğim yaraları Sin benim ayrılık araları Mekhabet davalları Sin benim gözlerim karaları Sin benim yüreğim yaraları Sin benim ayrılık araları Mekhabet davalları Sin benim ayrılık araları Mekhabet davalları Mekhabet davalları Hey! Санаулы вакытлар шундай тиз узып китә, ул тыңлаучыларыбыз яздылар менә шушы язган хәбәрләрне укымыйча саубулашмыйбыз әле, яратып тыңлыйм Булатны. Дилә бик дөрес әйтте, Булат чын ир-егет, үзе шәп, үзе чибәр, кашындагы шрамы да хәтта килешеп тора дигәннәр. Рәхмәт. Шуңа күрә Батыр ярасыз булмый инде ул, әйе. шрамны мин инде әйтәм, бер тапкыр язган идек интернет челтәрендә, Инстаграмда бугай. Әйе. Шрамны битерикме, әллә калсынмы дип. Юк, Ул бит синең калсын, үзенчәлеге. калсын диләр миңа. Ярар, мин әйтәм, акчада мин әйтәм сакланыр. Батыр ярасыз алыр булмый инде. һәм инде киресенчә иратта булырга тиештер дип саныйм мин. Ничек сезнең кәефләр? Безнең шәп шәп кәефләр. Юкка килмиме? Ис киткәч. Минем дә Ай, шулай, ләкин менә саубулашыр Булай- вакыт килеп. Әллә бетте дә вакыт. Әй, шул. Менә килгәндә Ничек кәеф тиз. бераз юк шикеллерәк, йокы килеп тора иде, шундый әллә ничек шундыйрак менә теге уже и монда менә кирдек тә сезгә Энергия. кәеф күтәрелде. Чөнки Энергия үзегезнең Барлыкка кәеф һәм килгәе. инде сез үзегезнең энергетикагыз яхшы, уңай Синнән энергетика айгыл кешеләр. нинди энергетика берки. Вообще. Шулаймы? Үзем кечкенә генә булсам да энергиям күп минем. Һәм энергетикам да Аллаһка зур. шөкер, Рәхмәт. субханалла, күз Мин тимәсен. гомумән менә туганнар арасындагы мөнәсәбәтләргә гел сокланып карыйм. Ул тормыштагы мөнәсәбәтләр аңлашыла. Әле бит тормышта гына түгел, сез иҗатта да ниндидер килешмәүчәнлекләр булырга мөмкин, яме каршылыкларга юлыгарга мөмкинсез. Һәм кеше алдына чыкканда бер кайчанда сер бирмәскә дә кирәк, сер бирергә дә ярамый, анысы да бар. Төрле чаклар була торгандыр инде. Буламы? Була. Ну, андый- Ул килешми торган моментлар, без аларны беләсезме, инде еллар үткәч, алар килешеп беттеләр инде менә шулай. Теге ташка таш. Андый критичный моментлар булган юк алар. Була Хәзер без күрмәсен. аларны аңлыйбыз. Бер-беребезне аңлап, Э, яшибез. Ул моментларны без эшләйбез. булдырга да тырышмыйбыз инде дөресен генә әйткәндә. Менә шул гына. Шулай була күрсен, чөнки гел сокланам, гаилә мөнәсәбәтләре, абый белән сеңелнең мөнәсәбәтләре шундый булганга, иҗатыгызның да гөрләп баруын телим. Булат, нигә сиңа карап әйтәм, чөнки бер ара мин сине югалтым. Әйе. Син эстрададан китеп тордың. Диләнең дә булды андый чоры, ләкин Әйе. узакка югалтканым син булдың, чөнки югалдың. Һәм мәйтәм, ничек инде бизнеска китәргә мөмкин? Иҗат, аның бит мөмкинлеге бар, аның бит таланты бар. Мин һич килешмәгән идем шул вакытта. Рәхмәт әйтәм тагын бер кат синең сәхнәгә кайтуың өчен, чөнки Дилә әйткәндәй, Дөрес Айгөл, Дилә миннән нәкъ әйткәндәй- шундый фикердә. Дилә әйткәндәй, сәхнә билгеле чын ирод гәүдәле, иродлар өчен һәм менә хатынша тавышлы иродлар өчен түгел җырлаганда да ул менә тыңлаучыларыбыз да әйтә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт кызлар. Дилә, Айгөл. Әйдә хәзер Сез безгә мине- сөйлә инде комплиментлар. Сез мине реанимировали. Шуңа күрә мин сәхнәдә хәзер Аллаһка шөкер. Шулай була күрсен, Булат. Һәм Югала инде күрмә. барыбыз халыкка да әйтәсебез килә, шуңа күрә без югалмадык. Без әле Алла бирсә, безнең ой планнар зурдан зур. Планнар зордан Аларны чынлап та. Исәнлек җитеп, Алла бирсә Ходай кушып, барсында тормышка ашырырга язсын. Әле Менә- җырлыйсы җырларыбыз Алла бирсә бик күп алда. Дөрес әйттең. Абый, Җырланмаган дөрес әле әйттең. безнең җыр. Дөрес әйттең. Иң мөһиме исәнлек булсын.
бар шул планнарны тормышка ашырырга. Бүгенге тапшыруыбыз инде тәмам. Сезгә рәхмәт әйтәм. Тагын килерсез, тагын очрашырбыз. Алла бирсә, беренчесе һәм соңгысы Алла бирсә. булмасын. Болгар радиосы концертларында күрүемә дә бик шат сезне. Безнең тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз да шулай куана торганнардыр сезне. Бергә сәхнәдә күргәндә, гомумән сезне сәхнәдә күргәндә иҗат уңышлары телим сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга хәтле. Сәхнәдәш, сәхнәдәш, Айгөл белән бергә